Районда тотыраклы финанс яктан ныклы эшчәнлек алып баручы Урал җәмгыятенең отчет җыелышы Арсай авыл мәдәният йортында үтте. Район агросәнәгать комплексы предприятиеләре арасында югары рентабельлек белән эш итүче Урал хуҗалыгы бүгенге көндә күп яклы эшчәнлек алып бара. Һәр тармакта яңа эш алымнары, яңа технологиялар кулланырга тырыша. Табыш алу ягыннан отышлы юллар эзли. Җыелышны җәмгыять директоры Башкортстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Роберт Ибрахимов ачып һәм алып барып, сүзне җәмгыятьнең генераль директоры Елена Ибрахимовага бирде. Елена Робертовна билгеләвенчә, хуҗалык эшчәнлеген бүгенге көндә 83 кешедән торган тырыш коллектив алып бара. Биредәге хезмәткәрләрнең бердәмлеге, эшкә бирелгәнлеге Уралны елдан-ел югары күрсәткечләргә алып килә. Узган хуҗалык елында 117 миллион сумлык керем булды. Барлыгы субсидиялар белән бергә 34 миллион саф табыш алынып, гомум рентабельлек 33%-ка тәшкил итте. Узган ел чагымы барлыгы 120 миллион сум булса, быел инде ул 167 миллион сум булды, яки 39%-ка артты. Җыелыш барышында төрле тармаклар буенча хуҗалык белгечләре, баш икътисадчы Лариса Ямалеева, бош агроном Ришат Кабиров, бош зоотехник Артур Галимов җентекле анализ ясады. Продукция җитештерүне арттыру, шул ук вакытта аның үз кыйммәтен киметү өстендә эшләү юлларын күрсәтте. Уралның хезмәт бәйрәмендә катнашкан район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин җәмгыятьнең эшчәнлегенә уңай бәя бирде. Финанс яктан тотыраклы, ныклы эшләп килгән хуҗалыкларның берсе дип билгеләде. Шулай күп еллар тырыш хезмәт күрсәткән хуҗалыкның иң уңган эшчеләренә механизатор Илдар Әхмәтовка Башкортстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгының, терлекче Роберт Бахмановка, механизатор Ильяс Асадуллинга, район хакимиятенең водитель Рәсүл Мустаяповка һәм терлекче Радис Гыйльмановка авыл хуҗалыгы идарәсенең почет грамоталарын тапшырды. Югары показательле тотыраклы эшләгән хуҗалык, Урал хуҗалыгы. Зарплата түләү буенча да, зарплатаның күләме буенча да без сезнең уровеньга әле килеп җитмәдек, средний район показателеннән бик югарысыз. Шуңа әйтәсе килә, алдагы ел уңышлы булсын. Уңышлы булыр өчен барлык базада эшләнгән эшләр уже башкарылган, азытта артыгы белән әзерләнгән, җирләрдә эшкәртелгән, әзимә культураларда чәчелгән. Шуңа инде алдагы елда уңышлы эшләвегезне теләсе килә. Хезмәтегез өчен зур итеп рәхмәт. Шулай матур традициягә ярашлы ел дәвамында үзен күрсәткән 30 хезмәт алдынгысы акчалы премиялар алуга иреште. Җыелыш ахырында бар җәмгыять хезмәткәрләренә отчет җыелышы күчтәнәче таратылды. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.